Хәбир Ибраһим. Килермен җаным. Әнсарның килермен дигән сүзләре бик үк ышандырырлык килеп чыкмаса да, ышанырга тырышты Розалия. Аңа бу вакытта ышаныч кирәк иде. Ансар кызны алдаганын, килмәячәген белеп әйтте. Ни әйтсен инде ул? Әле бу тормышта үзенең урынын таба алмаганын, муеннан бурычка батканын, очраклы гына бер байбичә белән танышып, аның белән тиздән язылышырга сүз куешканын сөйләп аңлатсын димени инде ул аңа. Ансарның килермен дигән вәгъдәсеннән соң алар бик тиз хушлаштылар. Ләкин шул көнне дә, икенче көнне дә килмәде Ансар. Язмыш аларны бары тик 3нче көнне генә очраштырды. Ансар бүлмәсендә шишенеп йокларга әзерләнеп йөри иде. Шул вакыт ишек шакыдылар. Ансар ишекне кем шакыганын шунда аңлады, ләкин ачмыйча булдыра алмады. Ишек бусагасында Розалия басып тора иде. Аны күргәч, Ансар имәнеп китте. Әйе, Ансар белән Розалия түгел иде ул. 2-3 көн эчендә олыгайып, җыерылып киткән Розалияның күз төпләре караянган, йөз битләре шешенгән иде. Ни булды сиңа? Әни кыйнады, таяк белән. Ничек буласың инде бу, ә? Дип кычкырып җибәрде Ансар Розалия артыннан ишекне ябып. Үзе укытучы кеше, үзе баласын кыйный. Хөкемгә тартырга кирәк аны. Хөкемгә. Әнине? Диде Розалия гаҗәпләнгән сыман. Юк, мин әнине бер кайчан да хөкемгә тарта алмам. Әни бит ул. Ул мине үстергән кеше иткән. Яни, андый әни буламыни? Әгәр ул сине кыйнап гарип калдырган булса, юк инде, усаллыкны усаллык, явызлыкка явызлык белән кайтарып бирә белергә кирәк. Мин алай булдыра алмыйм шул, диде Розалия, урындык шатына таянып. Мин бит үзем дә гаепле. Өйгә кунарга кайтмадым. Кичер мине, диде Ансар, бер кадәр тынтыргач. Розалияның бу хәлгә калуына ул үзе дә гаепле иде бит әле. Артыграк әйтеп ташладым. Кичер. Ансарның сүзләреннән яктырып, жанланып киткән Розалия егетнең кочагына атылды. Аның нык, көчле муенына сарылып, кайнар яшьләрен түгә-түгә. Ташлама мине. Ишетәсеңме, ташлама. Мин күптәннән бу дөнья кешесе түгел идем инде. Син генә тотып тордың мине бу дөньяда, дип пышылдады. Ансар аны кысып кычты. Ул кызга җылы, назлы сүзләр генә әйтергә әзер иде. Тик күңеленә кирип уялаган шайтан аны гел кирегә кытырта иде. Хәзер нишләргә уйлыйсың? Мин синдә калам, ярыймы? Юк, ярамый. Әниң килеп җанҗал чыгаруын теләмим, дип кырт кисте Ансар Розалияның кочагыннан чыгып. Әгәр дә син монда калсаң, мин сиңа өйләнергә тиеш булам. Мин өйләнергә әзер түгелмен. Мин бит сиңа өйлән димим. Мин өйгә кайтмыйм. Синең янда гына калам дип әйтәм. Юк. Син аңла. Димәк, син мине яратмыйсың? Яратам. Тик бу ярату гына аз бу дөньяда. Розалия агарынып китте. Рәнҗеде күрәсең. Ансар кызны бик каты үпкәләтүдән куркып, аны тиз генә кочагына алып үпмәкче итте. Ләкин Розалия аңардан ычкынып ишеккә атылды. Юләр, мин бит сине ярата идем. Син дә мине ярата дип уйладым. Мин бит көттем сине, килерсең дип көттем. Бик көттем. Син килмәдең. Хуш. Розалияның бүлмәдән ничек чыгып югалганын Ансар сизмичә дә калды. Бары тик исенә килгәч кенә тиз генә киенеп аның артыннан эзләргә чыгып китте. Табылмады. Розалия югалды. Розалияны соңгы юлга озатканда кара көзнең иң шыксыз, иң ямсыз көннәре җитеп килә иде. Ансардан чыгып качкан төнне Розалия йөк машинасы астына барып кергән. Әллә теләп, әллә белештермичә. Ансар көнаралаш татар зиратына, Розалия каберенә бара. Яңа гына куелган мәрмәр кабер ташына Розалияның чыгарылыш кичәсендә төшкән төсле фоторәсеме беркетелгән. Рәсем астында алтын су хәрефләр белән аның исем-фамилиясе, туган һәм үлгән еллары язылган. Шунда килгән саен ирексездән Розалияның рәсеменә текәлеп катып кала да, тирән уйга чума. Әнә ул, шая да, шул ук вакытта уйшанда. Әнә, ул сабыйларча гынахсыз күз карашы белән Ансарга туп-туры текәлеп, килдеңме җаным дип эндәшә сыман.
Розалия аның мәңгілік ащы сағышы, тирән қайғысы, түзәтә алмаслык мәңгілік хатасы. Әбри Хәбриев укыды.